ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها يصلح لكم أغمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Andırıp, иксез-чиксез нигъмәтләрен биреп, тәрбияләп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Җәмәгать пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм Раббыбыз Аллаһ Тәгаләдән хәдисне китерә үзе. Бу хәдис, хәдис кудси. Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзләре бик озын иттереп шушы хәдистә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең бәндәләренә дәшә ун тапкыр. Әй бәндәләрем дип, я гыйбади дип әйтеп Аллаһ Тәгалә дәшә шушы хәдистә. Бу хәдис кодси Аллаһ Тәгаләнең әйткәннәрен пәйгамбәребез җиткерә саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең авызыннан ишеткән Әбу Зәр радиаллаһу анһу аны тапшыра башкаларга. Менә җәмәгать, бу хәдиснең бит инде чылбыры бар. Шушы чылбырда килә торган хәдисне тапшыра торган Сәгыйд исемле тапшыручы Әбу Зәрдән ишеткән Әбу Идрис әл-Хауләни дигән тәбигыйн шушы хәдисне сөйләгән вакытта ди, тезләрен идәнгә куя иде ди, ягъни утыра иде ди, тезләнеп укый иде шушы хәдисне ди. Аллаһ Тәгаләнең бәндәләренә ни кадәрле үзенең бәндәләрен яратып дәшү һәм чакыруы үз эченә алынган шушы хәдисне укыган вакытта Әбу Идрис әл-Хауләни дигән тәбигыйн, шушы сәхабәдән ишеткән тәбигыйн тезләнә торган булган шушы хәдисне укыган вакытта. Моның турында Сәгыйд исемле шушы тапшыручы әйтә. Шушы хәдиснең чылбырында килә торган тәбигыйн. Һәм менә шушы ничек дип башлана шушы хәдиснең башы җәмәгать. Я гыйбади, эй бәндәләрем ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Инни харрамту зулма аля нәфси. Мин үз үземә ди золымны харам кылдым ди. Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләренә генә золымны харам итмәгән, начарлыкны. Бәлки үзенә үзе харам иткән әйбер бар. Аллаһ Тәгалә хәтта үзенә дә харам кылган золым итүне. Менә нәрсә ул золым? Әгәр дә, мәсәлән, бер кешегә эшләгән акчасын бирми, бирмисең икән, бу золым. Ягъни рәнҗетү. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Инналлаһа ла язлиму мискалә зәрратин ди. Аллаһ Тәгалә адәм баласына ди, зәррә кадәрле дә золым итмәс. Кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әгәр бер кеше горчица орлыгы хәтле бер яхшылык эшләгән булса, Моның белән вакланып тормыйбыз инде, бәндәм, дип әйтеп, аны үлчәүгә куймыйча калмый. Әгәр дә бер кеше начарлык эшләгән булса, гөнаһ эшләгән булса, шушы гөнаһны арттырып Аллаһ Тәгалә язмый, ә бәлки әле гафу итә. Горчица орлыгы хәтле булган изгелекне яшереп калмый гына түгел, ә бәлки тагын шушы изгелекне тагын әле арттыра. Аллаһ Тәгалә шушы хәдисне башлаган вакытта әйтә, Я гыйбади инни харрамту зулма аля нәфси, мин үз үземә ди золымны харам кылдым. Кешеләргә аракыны, дуңгыз итен, зинаны, урлауны, әти-әнине рәнҗетүне, кеше үтерүне һәм башка отыш уенны, уеннарын, бисмилләсез суелган хайван итләрен харам кылган булса, Аллаһ Тәгалә үз-үзенә харам кылган бер әйберне, аны истәп торырга кирәк. Харам ди. Мин золым итмим ди бер вакытта да. Фәҗәгальтуху мухарраман бәйнәкум. Һәм ди, мин аны харам кылдым ди, бер-берегез арасында ди, ул золымны ди. Золым җәмәгать өч төрле була. Берсе Аллаһ Тәгаләгә карата золым, аны нәрсә белән дә булса чагыштыру. Икенче төрле золым бар, ул кешегә золым итү, кешегә начарлык эшләү, кешене рәнҗетү, кешегә яла ягу, мыскыллау, гайбәт сөйләү һәм башкалар. Өченчесе, үз-үзеңә золым итү бар. Мәсәлән, тәмәке тартып, аракы эчеп, зина кылып һәм башкалар. Ягъни үз-үзеңә зыян итәсең шушы әйберләрне, гөнаһларны эшләп. Һәм мин аны ди, харам кылдым ди, бер-берегез арасында ди. Фәлә тазаләму, бер-берегез арасында ди, золым итүчеләрдән булмагыз ди, бер-берегезгә ди. Бу харам җәмәгать. Пәйгамбәребез вәгазь сөйләгән вакытында Гарәфәт тавында хаҗ вакытында бөтен кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтә, бу нинди ай? Бу нинди шәһәр? Бу нинди көн дип сорый. Озын бер хадистә. Аларга әйтәләр, бу Зулхиҗҗә ае, бу Мәккә шәһәре, бу корбан чала торган көн. Менә бу көн ди харам ди, ягъни изге. Шушы көн кебек ди пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шушы ай кебек һәм шушы шәһәр кебек ди, сез ди бер-берегезгә ди харам ди. Сезнең ди каныгыз ди харам ди. Сезнең ди намусыгыз бер-берегезгә карата, честь дип әйтелә урысча. Бу харам ди. Сезнең малыгыз ди харам ди бер-берегезнеке ди. Әгәр бер кеше хаксызга мал алса, үзләштерсә, алдау юлы белән кая судларга барып нитеп, кешеләр яллап, ялган шаһитлар китереп, золым. Фәлә тазаләму, золым итмәгез ди бер-берегезгә ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, икенче тагын анарга охшаган сүз белән, әз-зулму зулуматун яумәл кыямә ди. Золым ди, ул зулумәт кыямәт көнендә ди. Золым итү, ул ди кыямәт көнендә караңгылык ди. Аллаһ Тәгалә караңгылыкта калдыра. Һәм дәвам итеп әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шуннан соң. Я гыйбади, куллукум даллун илля ман һадайтуху. Эй бәндәләрем, сез барыгыз да ди адашкан ди. Барыгыз да ди адашкан. Мин туры юлда дип әйтергә ярамый. Шуның өчен Аллаһыдан сорыйбыз гел, иһдина сиратал мустаким, туры юлга керт безне дип. Мин һидаятле иткән кемне мин туры юлга салам, шушы кеше генә туры юлда ди. Күпме генә тырышсагыз да ди кешене туры юлга кертергә, Булдыра алмаячаксыз, ди. Моның мисаллары да бар. Нух пигамбәр тырышты малаен мөселман итәргә, булдыра алмады. Ибраһим пигамбәр тырышты әтисен һидаяткә күндерергә, булдыра алмады. Пигамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм иң яраткан шушы абзыйсын Әбу Талибны ислам диненә күндерергә тырышты, елап бетте, күндерә алмады. Куллукум даллун илля ман һадайтуху. Бөтенегез адашкан ди, илля мәгәр мин туры юлга әгәр дә ди берәрсен кертсәм ди, шушы кеше генә туры юлда булыр ди. Илля ман һадайтуху. Җәмәгать, ул шушындый озын ул хадис, имам Муслим китерә шушы хадисне, хадис кудси. Барысын да җәмәгать укып та, хәтта укып чыксаң да ул озын. Укып чыккан очракта да озын. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Раббыбызның әйткән шушы сүзләрен дәвам итә. Я гыйбади ди, эй бәндәләрем ди, өченче тапкыр. Куллукум җаигун илля ман ат'амтуху. Сез барыгыз да ач. Барыгыз да ач, барыгыз да сусаган. Иллә мәгәр мин ашаткан, эчерткән кешеләр генә ач булмаслар, ди. Кайбер кеше җәмәгать каршысына ризык килә. Ул аны үзе хәләл көче белән тапкан, ул аны ашарга җыена җәмәгать. Бар шушындый чирләр дөньяда. Аллаһ Тәгалә чәйнәүне бирә, мөмкинчелек бирә, чәйнисең, тәмен дә тоясың. Ләкин менә монда тамагыңнан үтми торган иттереп, йота алмый торган иттереп ясап куйса, беркем дә сиңа ризык бирә алмый. Бер кеше әйтә, җәмәгать, зонд белән шул ашказанында ризыкландырып торганнар, дару бирәләр, даруны чәйни җәмәгать кеше. Чәйни, шатыр-шатыр чәйни ди, ләкин менә монда йоткан вакытта безнең сөягебез дә йөреп ала, менә шушы сөяк йота алмый. Аллаһ Тәгалә алган андый функцияне. Беркем дә ризык ашый алмый, илля мән атгамтуху, мин әгәр дә ашатсам гына, ди. Ни өчен, җәмәгать, ашаганнан соң без әйтәбез, Әлхәмдүлилләһилләзи атгаманихи һәзә вә разаканихи мин гайри хаулин минни вә ла куввәтин. Мактау булсын шушы Аллаһка, ди. Ул мине, ди, шушы ризыкны ашатты, ди. Һәм шушы ризык белән, ди, шушы ашамлык белән миңа ризык бирде, ди. Миннән бернинди көч-куәт сорамаган хәлдә, ди. Бөтенесен җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгалә ашата һәм эчертә. Һәм дога кылабыз, Әлхәмдүлилләһилләзи атгамана вә сакана вә җәгаләнә минәл муслимин. Эй Раббым, безне ашаткан һәм эчерткән Аллаһ Тәгаләгә мактаулар булсын дип әйтәбез. Кемдер безгә китереп бирергә мөмкин, кемдер пешереп бирергә мөмкин, ләкин ризыкландыручы Аллаһ Тәгалә. Шуның өчен җәмәгать Әбу Идрис әл-Хауляни китә торган булган сәҗдәгә түгел инде, тезләнә торган булган. Тезләнеп шушы хадисне укый торган булган. Чөнки бу Аллаһ сүзләре җәмәгать. Аллаһ Тәгалә дәшә үзенең бәндәләренә. Куллукум аннары әйтә куллукум гарин илля ман касаутуху. Барыгыз да ялангач ди. Илля мәгәр мин киендергән кешеләр генә. Яңа киемне кигән вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шулай ук дога кылган: "Әй Раббым, сиңа мактаулар булсын, миңа шушы киемне кидергәнең өчен. Шушы киемне миннән бернинди көч-куәт таләп итмәгән хәлеңдә миңа шушы киемне бирдең", дип әйтә. Менә моның догасы бар, җәмәгать. Киемнәр дә, ризыклар да берсе дә булмый, иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә күктән ризыкны бирсә генә. Ә нинди күктәге ризык? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва фис-самаи ризкукум". Сезнең ди ризыгыгыз күктә ди. Ягъни нәрсә? Яңгыр белән. Яңгыр булмаса, ризык та булмый, кием дә булмый, бер нәрсә дә булмый. Су булмаса. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әй бәндәләрем дип дәшә һәр вакытта, я гыйбади. Аннары соң әйтә, я гыйбади. Иннакум лән таблугу дурри фатадурруни. Сез миңа әгәр дә зыян китерергә теләсәгез берәр нинди, сез миңа зыян китерә алмаячаксыз, ди. Миңа берәр файда китерергә теләсәгез, ди, файда китерә алмаячаксыз берничек тә, ди. Әй бәндәләрем, я гыйбади, гарәпчәсен укып тормыйм, әй бәндәләрем, ди. Әгәр дә сезнең ди ирләрегез ди һәм хатыннарыгыз ди. Һәм сезнең ди, сезнең арада яши торган тагы җеннәр, сезнең ди, сезгә хәтле яшәгән кешеләр һәм сездән соң яши торган кешеләр барысы да ди. Алыгыз ди, иң тәкъва кешенең калебен ди, иң тәкъва кешенең калебе. Мәсәлән, иң тәкъва кешенең калебе кем ул? Кемнеке? Пәйгамбәребезнеке, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Хәзер алыйк, миллиардлаган, әле бит безгә хәтле яшәгән кешеләр бар, санап бетереп булмый торган. Җеннәр дә бар шушында. Һәм шулар бөтенесенең дә калебе пәйгамбәребезнең калебе шикелле тәкъва, бөтенесенеке. Ул ди, сезнең ди тәкъвалыкларыгыз ди, мә зәдә зәликә фи мульки шәйэн, минем байлыгыма ди әз генә дә бер нәрсә өсти алмый ди. Миңа кирәкми ул ди. Ул сезнең үзегезгә кирәк ди. Аллаһның рәхмәте нинди зур. Әгәр дә ди хәзер ди алыйк сезнең арагызда иң начар кешенең калебен ди. Әфҗәри калб, иң әшәке калебле кеше. Бөтен әшәкелек җыелган була. Шушы кешенең калебе шикелле сез үзегез, сезгә хәтле яшәгән кешеләр һәм сездән соң яши торган кешеләр, җеннәр, ирләр һәм хатыннар шушы кешенең калебе шикелле ди, иң әшәке калебле кешеләр булсалар да ди, алар миңа ди бернинди дә ди зарар китерә алмыйлар ди. Иң тәкъва булсалар, файда китерә алмыйсыз, һәм иң начар булсалар, миңа зыян китерә алмыйлар ди. Чөнки нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Валиллаһи ма фис самавати ва ма фил ард. Җирдәге һәм күктәге булган бөтен байлык аныкы. Күп мәртәбәләр укыйбыз. Һәм тагын әйтә, я гыйбади, эй бәндәләрем ди. Сез ди, хаталанасыз ди, көндезләрен дә һәм кичләрен дә ди. Гафу сорагыз миннән ди, һәм мин ди, бөтен гөнаһларны гафу итәм ди. Фәстәгъфируни агфир ләкум. Бөтен гөнаһларны гафу итәм ди. Ләкин тәүбә ихлас булырга тиеш. Элеккеге вакытларын искә төшереп, елмаеп көлеп, шундый вакытлар бар иде, эчеп утыра идек, йөри идек, кызлар янына йөри идек, дип әйтеп, әгәр дә менә шулай сөйләсә, шатланып, бу җәмәгать тәүбә булмый. Аллаһ Тәгалә әйтә, Я гыйбади, эй бәндәләрем, ди. Әгәр дә ди сезнең ди баштагыларыгыз, ахырдагыларыгыз, кешеләрегез һәм җеннәрегез ди бер биек урынга басып, сорасалар миннән ди, күз аны күз алдына китерегез, бөтенесе күз алдына китерегез, җәмәгать, кулларын күтәргәннәр һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар. Бөтенесе үзенең хаҗәтен сорый. Шушы кешеләрнең хаҗәтләрен барысыныкын да үтәп бетерсәм дә, ди, минем байлыгымнан бер нәрсә кимеми, ди. Иллә мәгәр кимер иде, ди, бер мисал китергән. Илә иллә кәмә янкусул михьяту идә удхиләл бахр. Әгәр дә бер энәне алыйк, алыгыз да, шушы энәне диңгезгә салыгыз һәм алырга кирәк энәне кире. Һәм шушы энәгә күпме су ияреп чыга. Шушының хакы кимер, кимер ди. Кимеми дигән сүз. Ул энәгә эләкми дә су. Бер нәрсә кимеми миннән ди. Сорагыз миннән ди, бөтен нәрсәне миннән сорагыз ди, мин бирүчемен ди. Иң ахырдан мине искә төшермәгез ди. Пәйгамбәребез сандалиегезнең бавы өзел чишелсә, аны ямауны, аны бәйләүне, аны ремонт ясауны сорагыз Аллаһдан. Эй Раббым, ярдәм бир миңа дип. Сапожникка барганчы аңа. Без иң ахырдан гына искә төшерәбез. Ахырдан нәрсә диләр? Йөреп, йөреп, йөрмәгән җир калмады инде. Хәзер бөтен өметем инде Аллаһ Тәгаләнең үзендә генә калды. Аллаһ Тәгаләдә генә калды ди. Ә әлеге хәтле кая иде? Шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзләрен безгә китерә. Һәм бу җәмәгать моның мәгънәсен аңлаган кешеләр генә менә шушылай тезләнеп укыганнар җәмәгать, шушы Коръән аятен укыган сыман, шушындый хөрмәт белән, ихтирам белән. Һәм ахырдан әйтә Аллаһ субханаһу ва тәгалә: "Я гыйбади, эй бәндәләрем, ди. Сезнең гамәлләрегез бар, ди. Мин аны санап торам, ди барысын да, ди. Ва сумма уффиха лакум, аны ди, аннары сезгә бирермен, ди. Тапшырырмын сезгә, ди, кыямәт көнендә, ди. Бернинди золымсыз нисез. Гамәл дәфтәрләре өләшенер, ди. Һәм шул вакытта, әгәр дә гамәл дәфтәрләрегездә яхшылык тапсагыз, ул вакытта миңа хәмд әйтегез, әлхәмдулилләһ дип әйтегез. Әгәр дә начарлыкларыгыз күбрәк булса, ди, золымнарыгыз күбрәк булса, фәлә ялумәннә илля нәфсә. Беркемне дә гаепли күрмәсен, ди, үзен генә гаепләсен, ди җәмәгать. Ун тапкыр Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләренә я гыйбади дип дәште шушы хәдистә. Хәдис кодси. Изге булган священный дип атала урысча. Шушы хәдисне Әбу Зәр радыяллаһу ганһу пәйгамбәребездән тапшырган һәм шушыны тыңнаган иң беренче чиратта цепочкадагы кеше, тәбигыйн, сәхабәне күргән, анардан дәрес алган кеше, Хауляни дигән, Әбу Идрис әл-Хауляни дигән тәбигыйн шушы хәдисне бүтәннәргә укып, сөйләп, передавать иткән вакытта тезләнә торган булган. Шуңа күрә, җәмәгать, бу хәдисне без исебездә калдырырга тиешлебез. Һәм шуның белән гамәл кылырга тиешлебез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кыямәт көннәрендә һәр барчаларыбызга да тугры булганнарыбыз хәлдә, золым итмәгәнебез хәлдә, Аллаһ Тәгаләдән гафу сораганыбыз хәлдә, гөнаһларыбыз гафу ителгән хәлдә яшәп, Аллаһ Тәгаләнең якын бәндәләре булган хәлдә кыямәт көннәрендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең җәннәтләренә, Фирдәүс җәннәтләренә ирешүләрне насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва ләкум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәмиуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.